Уку мәлендә иң көтеп алган мәл ул каникулдар. Дусларыбыз нимә эшләргә һәм кайда барырга йыйналар икән? Әйдәгез бергәләп беләйек. Һин көзгө каникулдарыңды нисек үткәрергә йыйнаһың? Мин көзгө каникулга ауга барам һәм һәйердә һоябыз. Һәм ит ашайбыз. Мин курайды хатып алдым. Курайда каникулда ходырга өйрәнәм. Мин фортепианола уйнайм, апай менән күрешәм һәм Кырмыскалы районга кайтырга уйлайм. Без көзгө каникулды бергәләп гитарала уйнарга теләйбез. Безнең выступление прямой трансляциялы карагыз. Мин Әләсәйгә барырга уйлайм. Әләсәйгә барам, анда мин этем менән уйнайм һәм һеңлем менән. Авылга кайтып, анда нәнәймә ярдәм итәргә. Мин TikTok төшерергә өйрәнәчәкмен. Мин көзгө каникулда әхирәтләр менән уйнагым килә. Малайдар менән туп тибешергә. Пандемия булгач, мин өйдә генә утырып фильм карайм. Тап укырга, Әләсәйгә бармага итәргә. Урожайырган. Беренче сиректе нисек тамамланың? Мин беренче сиректе 5-кә 4-5-кә. Мин беренче сиректе 4-5-кә тамамладым. Мин тоже. Бөтә предметтан 5-кә тамамладым. 4-тәргә 5-тәргә. Беренче сиректе бик һәйбәт тамамладым. 5-кә тамамладым. 2-4-тем генә бар. Минеке беренче сиректә инке 4-тем генә сыкты. Икенче сиреккә тик 5-кә генә укыгым килә. Нисек уйлайһың, көзгө каникулдарда нимәгә уйлап тапкандар? Укучылар ял итһен бездән. Балалар уйнар өсөн. Ял итәргә, көч алырга. Балаларга ял итәргә, укытучыларга ла укып барайын, шуңа чтобы ял итәргә кирәк. Мин ял иткем килә укытучылардан, укытучылар бездән. Чтоб балалар ял итһен һәм йоклар өсөн. Моны ашында җаваплар ишеттек. Дуслар, һез дә каникулдарыгызны күңелле һәм файдалы итеп үткәрегез. Фатима Сынбулатова, Азамат Даянов, Тау-Тау хәбәр өчен.